Сәлам, кадерле дуслар. Сәлам. Бүген Эмилия сезгә Габдулла Тукайның Күбәләк дигән шигырен сөйләячәк. Ә сез беләсезме, кем ул Габдулла Тукай? Ул татар халкының бөек шагыйре. Аның гомере кыска булса да, ул бик күп шигырьләр язарга өлгергән. Ә аның Шүрәле һәм Су анасы дигән әкиятләрен һәр татар кешесе балачактан белә. Сезнең игътибарыгызга Күбәләк шигырен Эмилия башкара. Сез дә аның артыннан кабатлагыз. Татар телен өйрәнегез һәм туган телне онытмагыз. Әйдә, кызым, сөйләп җибәр. Әйтәйә Күбәләк, сөяши бәүгәят. Мукаддәм кубышак, олмысан синишин, нишен сен тумышын, нишеккән кумышын, сөябише тизет, тубагансың язык. Тегәм кырата, манда бүген, күңелемнән шымын юктыгын булганда. Кайхасия, киясына юктысы, ош булганда мине, шише кирәк хуш исе. Тик миңа бик кыска, барыбын күрәгенә, бүлгәкше рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Кыска.